Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иннал хамдалиллахи нахмадуху ва настаинуху ва настагъфирух. Ва нуъмину бихи ва натаваккалу алейхи ва наъуду биллахи мин шурури анфусина ва мин саййиати аъмалина. Ман яхдихиллаху фала мудилля лах ва ман юдлилху фала хадия лах. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Аллаһ Тәгалә әйтә, әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз. Үлә күрегез, мусульман хәлендә генә ди. Я әйюһән насу тақу раббакум аллази халакакум мин нафсин вахида ва халака минха zawjaha ва басса минкум риджалан касиран ва нисаа ваттакуллаха аллази тасаалуна бихи вал архам инналлаха кана алейкум ракиба. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Инде бүгенге көндә мәетләрне озатып барабыз. Инде ике мәет дип әйтәбез булды. Берсе Искирүктә, берсе Шарбанда күмдек. Шул турында Бүген вагаз сөйлисе килә иде, үлгәннән соң кеше белән нәрсә була? Без инде, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә ышанабыз. Әлбәттә, үлгәннән соң без нәрсә булачагын без белмибез, иллә дә мәгәр Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр әйтте икән, шуны гына белә алабыз. Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр итте үзенең китабы аркылы, Коръән аркылы. Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр итте үзенең пәйгамбәре аркылы, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху аркылы. Шуның аркылы без белә алабыз, үлгәннән соң безнең белән нәрсә буларга мөмкин. Монда Коръән аятлар килә, Аллаһ Тәгаләнең сүзләре, монда хәдисләр килә. Әлбәттә, кеше үлгәннән соң кая барачагын белми, әмма ул Аллаһ Тәгаләнең карамагында. Аллаһ Тәгалә ничек тели, шунда кертә кешене инде. Әмма без Аллаһ Тәгалә белән нинди связьдә торабыз микән, ул шуның белән бәйле. Ягъни безнең элемтә Аллаһ белән бармы, юкмы, шуның белән бәйле. Мәсәлән, берәр кеше эшкә урнаша икән бер оешмага, оешманың хуҗасы бар. И бөтен әйбер хуҗадан тора шушы оешмада. Оешманың хуҗасы аңар зарплатаны билгели. Ул договор төзгәндә оешманың хуҗасы белән подпись куя, әлбәттә. Бөтен әйбер оешманың хуҗадан тора. И шулай ук безнең хуҗа бар, ул Аллаһ. Аллаһ Тәгалә безгә тән бирде, җан бирде. Дөньяга безне барка китерде. Ишетә торган колаклар, күзләр бирде. И Аллаһ Тәгалә үзенең китабын да җибәрде, үзенең пәйгамбәрен дә җибәрде и кушты безгә ничек дөрес итеп яшәргә. Кеше уйларга мөмкин, мин бик яхшы дип, мин бик изге дип, мин кешеләргә начарлык кылмыйм. Но ул гына җитми. Синең иң главный җитми, Аллаһ белән элемтә җитми. Аллаһ Тәгалә решать итә, син кая барасың, кешеләр решать итми. Син кешеләр белән яхшы мөгамәлә кыласың, Аллаһ Тәгалә белән нинди мөгамәләдә? Бу әйтелми, кешеләр белән начар кылырга дип. Юк, син иң беренче Аллаһ белән элемтәне торгыз, аннары кешеләр белән элемтәне торгыз. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте: "Әксиру зикру хадимил ләззати." Ләззәтләрне җимерүче турында ешрак искә алыгыз ди. Менә мәсәлән, мәетне күмгәндә анда искә төшерәсең үзеңне, сине дә кайчандыр анда куялар бит. Анда да бик нык каты ул безгә вагаз булып тора. Мәетне күмү дә, җеназада катнашу да ул үзеннән үзе анда вагаз сөйләмәсән дә, ул живой вагаз булып тора безгә. Без уйлана башлыйбыз, мине дә кайчандыр анда куячаклар бит дип инде. И шуның өчен пәйгамбәр Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, үлем турында ешрак уйлагыз ди. Менә ләззәтләрне җимерүче турында ешрак искә алыгыз ди. Ни өчен ул аны әйтте? Чөнки кеше дөньяның ләззәтенә чумып, аның белән исерә. Ә менә бу үлем турында искә алу ул аны уята. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтә, "Кун фид дунья кааннака гариб ау габирус сабил." Бу тормышта сәфәр кылучы яки юлчы кебек бул, ди. Юлчы кебек. Мәсәлән, без киттек сәфәргә чыгып киттек икән. Мәскәүгә, Казанга, Кировка. Без анда, мәсәлән, бер гостиница керәбез дә, анда без әлбәттә мебель сатып алмыйбыз. Аны обойларны без э, ясатмыйбыз. Анда мебель сатып алмыйбыз, бер сатып алмыйбыз. Без анда бер-ике көн, өч көн яшәдек тә китеп бардык. И шулай Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху дә әйтте, син бу дөньяда ди, сәфәрче кебек бул ди. То есть мусафир кебек бул ди. Без монда постоянно тормышка килмәдек. И даже бер хәзрәт шундый мисал китерә. Мәсәлән, без поездга утырсак, мәсәлән, Полянда утырабыз икән, поездга. Мәскәүгә юнәләбез. И анда төрле-төрле категорияләр бар поездның. Общий вагон бар, плацкартный вагон бар, купейный вагон бар. Байрак кеше купейный вагонда бара инде, рәхәттә бара. Мескенрәк кеше общий вагонда, плацкартта бара инде анда. Но безнең максатыбыз Мәскәүгә килеп җитәргә. Бөтенебез Мәскәүгә килеп җитәбез. Хоть син общий вагонда барасың, хоть купеда барасың, разница юк. Просто купеда барганы әзрәк э, рәхәттә бара инде, тегесе әзрәк анда авыракта бара инде. Но безнең максатыбыз килеп җитәргә Мәскәүгә. Бөтенебез шунда килеп җитәбез, разница юк. И шулай бу, бу тормышта да кемдер купеда яши, кемдер плацкартта яши, кемдер общий вагонда яши инде. Но бөтенебез, безнең максатыбыз килеп җитәбез без кабергә бөтенебез. Шунда килеп җитәбез. Шуның өчен бер хәзрәт бер вагызында сөйли, шушы 2 метр, 1 метрга карап ди, үзегезгә нәтиҗә ясагыз, ди, сез анда нәрсә әзерләдегез ди. Шуның өчен безнең кайчан булса да прописканы алыштырасы була, шушы йорттан шунда күчәсе була. Әмма анда кабер без күрәбез 2 1 метр 2 метрга безнең күз белән караганда. Әмма җан анда икенче төрле сизә. Безнең кебек түгел. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Я әйюхәлләзина аману, ла тулхикум амвалукум ва ла ауладукум ан зикрилләһ." Әй иман китергән бәндәләр ди. Сезне ди, малларыгыз һәм балаларыгыз Аллаһ Тәгаләне зикр итүеннән туктатмасын ди, алдамасын ди. Аллаһ Тәгалә безгә предупреждать итә. Әл-Мунафикун сүрәсендә 9-11 аятларда Аллаһ Тәгалә әйтә: Алдамасын дие сезнең малларыгыз һәм балаларыгыз дие Аллаһ Тәгаләне зикер итүнән ди. Бу нәрсә дигән сүз? Намаздан алдамасын ди. Минем вакытым юк, эшкә барасы бар, намаз укырга вакытым юк, ул алданды дигән сүз. Аллаһ Тәгаләне искә төшерүдә алданды, монда мәчеткә җомга килмәде. Ул эшне өстәнрәк куйды, Аллаһ Тәгаләнең зикерен өскә өстәрәк куймады. Аллаһ Тәгалә безгә предупреждать итә, алдамасын ди. Һәм балаларыгыз да алдамасын ди. Әйт, әйтәсең, ничек намаз укымыйсың? Вахатын эшкә бара. Ничек эшкә барасың? Ник минем семьяны туйдырасы бар бит? Балаларым бар ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, алдамасын ди бу ди. Э, монда кил, намаз укып кит, аннары бар эшне эшлә дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Алдамасын ди, намаз укы ди, аннары эшне эшлә дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Ва ма яф'аль залика фаулайка хумул хасирун Аллаһ Тәгалә әйтә. Кем дә кем шулай эшли ди, кем алдана ди, малга, Ул хәсрәттә булачак ди. Хәсрәттә булу дигән сүз ул кабергә кергәч һәм кыямәт көндә хәсрәттә булачак. Да, ул может дөньяда бай булгандыр. Но теге дөньяга баргач, Аллаһ Тәгалә әйтә, ул хәсрәттә ди. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلا إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين Аллаһ Тәгалә әйтә, сез, без сезгә мал бирдек ди, шушы малдан өлешләрен чыгарыгыз ди. Сәдакаларны бирегез ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, үлем килгәнче хәтле ди. Үлем килгәч, шушы кеше әйтер икән, Я Раббым Алла, мине кичеккәнче ди, кичер мине ди. Мин изгелекләрдән изгелекләр кылырмын ди һәм садакалар бирермен ди. Әмма Аллаһ Тәгалә әйтә, юк ди, әҗәл җиткәч, уже мин кичектермим дип әйтә. Ягъни әҗәл үзе вакыты белән килә. Иртәрәк тә килми, соңрак та килми. Шуның өчен әҗәл килгәнче кирәк садакалар бирергә, Кирәк намазлар укырга, кирәк уразалар тотырга, ә әҗәл килгәч, уже соң була. Син моны эшли алмыйсың. И тагын бер хәдистә бер хәдис әйтәсе килә, ул инде озынрак хәдис килә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи хәдисендә килә. Кайчан ди кеше ди ике дөнья арасында булганда ди. То есть үлем җиткәч инде. Ике дөнья арасында булганда ди. Ни өчен ул әйтә? Чөнки кешенең күзләре йомылды, уже бу дөньядан чыгып бара. Но әле теге дөньяга күчмәде. Әле җаны тәнендә. И шушы кеше фәрештәләрне күрә башлый ди. Яисә ул оҗмахтан фәрештәләр килә ди. Яисә ул тамуктан фәрештәләр килә ди. Һәм килеп утыралар ди. Көтәләр үлем фәрештәне. Үлем фәрештә килә дә, шушы тәннән җаны чыгара да, и шушы җанны тапшыра шушы фәрештәләргә. Яисә ул оҗмахтан килгән фәрештәләргә тапшыра, яисә тамуктан килгән фәрештәләргә тапшыра. И шушы фәрештәләр алып киләләр кәфен. Оҗмахтан булса, оҗмахтан алып килә, тамуктан булса, тамуктан алып киләләр. Оҗмахтан кәфен була хушбуйлы, исле, тәмле исле, ул матур, ул матур була. И шушы кәфенгә шушы җанны төрәләр. Изге җанны алып китәләр өскә. Анда бар җиде кат күк. Шушы скорость моны моментально. Бу космический корабль белән чагыштырып булмый. Менәләр беренче күккә, шакыйлар. Тегеләр сорыйлар, кем бу дип. Фүлән кеше фүлән дип. Күк ишек ачыла ди. Беренче күкне алып китәләр, икенче күккә хәтле. Тагын шакыйлар, кем бу дип сорыйлар, фүлән кеше фүлән дип әйтәләр. Өченче күккә хәтле китәләр. И та китәләр өченче күккә хәтле. Яннары өченче күккә хәтле шушы җаны алып менгәч, Шушы җан ишетер өстәге Аллаһ э, өстәге сүзләрне. Аллаһ Тәгалә әйтер, языгыз ди шушы җанны ди, Гыйллин китабына ди. Гыйллин китабы ул була изгеләр китабы. Барыгыз ди шушы кешене ди, җанны ди, кире җиргә кертегез ди. Чөнки мин аны җирдән бар кылдым, ди, җиргә кайтачак, ди, җирдән чыгачак, ди, кыямәт көндә, ди. И моны шушы җаны кире алып төшәләр. Мәетнең тәне бар, баш очына куялар, ди. Эченә кертмиләр, баш очына куялар. И шушы җан кешеләрне күрә. Мәет юалар, мәетне юалар, мәетне юучыларны күрә, ди, шушы җан. И шушы эндәш, эндәшә шушы мәетне юучыларга, әмма мәет юучылар алар ишетмиләр аны. Чөнки җан күренми һәм ишетелми. И шушы Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаху әйтте, шушы җан ди, әйтә ди, чамалап югыз мине тәнне ди, бу бит минем тәнем дип әйтә ди. Хәтта тән сизмәсә дә, Җан рәттән була. И шул өчен безнең өстебездә тәнне матур итеп, яхшы итеп аны госел коендырып, әйбәтләп, матур итеп кәфенләп куеп, әйбәтләп аны кабергә куярга кирәк безнең өстебездә. Чөнки безнең тәнебез ул бик хөрмәтле әйбер. Аллаһ Тәгалә безнең тәне бар кылды. Хәтта ул кәфер булса да, ул бары хөрмәтле. Аны Аллаһ Тәгалә бар кылды шушы җан, э, шушы тәнне инде. Аннары носилкада алып барганда, дип Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, җан янәшә бара ди. И шушы изге җан булса, әйтә, тизрәк, тизрәк мине алып барыгыз, ди, ашыктырырга куша. И шул өчен мәетне рекомендуется тизрәк күмәргә. Чем тизрәк, тем яхшырак. Бер, ике, өч көн көтәсе түгел. Үлде икән, җыелдылар икән, гусел кыйнды икән, күм, сразу барырга күмәргә, тизрәк. Чем тизрәк, тем яхшырак. Аннары мәетне алып баргач, күмгәч, шушы җанны шунда тән белән бергә кертәләр кабергә. Юл тәпи тавышларын ишетә дип Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлләм әйтте. Соңгы кеше чыгып киткәч зираттан, ул тәпи тавышларын ишетә ди. Аннары чыгып киткәч дип Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлләм әйтте, җанын аны янына ди ике фәрештә керә ди, кабергә керәләр. Шушы мәетне утырталар. Утырталар дигән сүз бездән яшерелгән, ул икенче формасында. И шушы ике фәрештә имтихан ала шушы кешедән. Өч сорау бирәләр, Раббың кем, динең нинди, пәйгамбәрең кем? Раббың кем? Ул әйтә, Раббым Аллаһ ди. Динең нинди? Ул әйтә, динем ислам ди. Пәйгамбәрең кем? Ул әйтә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә. Аннан сорыйлар, син моны каян белдең ди. Ул әйтә, Аллаһның китабын укыдым дип әйтер. Коръән укыдым. Өстән глашатай әйтер, минем колым хак сөйләде ди, хакны сөйләде ди. Ачыгыз аннан оҗмахтан бер ишекне ди. Оҗмахтан бер ишек ачылыр. Кабере киңәер, күпме күз күрә дигән инде. Янда ул ләззәттә, рәхәттә ятар дөнья беткәнче, кыямәт көне җиткәнче. Әгәр дә ул гөнаһлы җан икән, гөнаһлы җанны тәннән алганда ул кача, ул чыгасы килми. Бу кәфер җан инде. Үлем фәрештә килеп аны тартып ала. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху алейһи әйтте, ничек ди, теге җонга, менә сарыкларның җоны бар бит. Кармак, кармак буталып чыгарган кебек ди, тәннән дә шушы җанны шулай итеп чыгара ди. Чөнки аның чыгасы килми. Аннары тамуктан килеп кәфен алып килер, и шушы кәфеннән сасы исләр чыга ди. Шушы сасы истә булган кәфенгә төрәләр. Өскә алып менәләр ди, өскә кертмиләр ди. Чөнки өскә күккә только яхшы яхшы җан гына керә ди. Аннары кире тәненә куялар. Юалар, носилкада алып баралар, анда акыра кычкыра ди, мине кая алып барасың, алып бармагыз дип әйтә ди. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, әгәр дә без аны ишетсәк ди, без аңны югалтырыйк ди, шушы акырудан ди, аның шул хәтле катырак акыра икән. Сез аны күммәссез ди, сез аны ташлап китәр идегез шушы мәетне ди. Аннары кабергә куйгач, соңгы кеше чыгып киткәч, тәпи тавышын ишетә ул. Ике фәрештә килә, өч сорау бирә, Раббың кем? Белмим дип әйтә, әһ, әһ, белмим дип әйтә. Ягъни алар шундый сораулар бирер, что ул запыхай, запыхай дип килә русча инде. Теге волноваться итеп җавап бирә алмас. Кемдер может әйтер, ишеттем ди, но әйтә алмас ди. Аннары өстән глашата әйтер, минем колым ялган сөйләде ди минем турында ди. Тамуктан бер ишекне ачыгыз дип әйтер. Тамуктан бер ишек ачылыр, анда ут керер. Анда кабыргалар бер-берсенә керер дип килә. Анда кабер кысар аны. Кыямәт көндә анда ут эчендә газапланып ятыр дип Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Менә шундый рәвештә кабердә кеше яши. Шуның өчен бу без Аллаһ Тәгаләнең карамагында тырышырга кирәк Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга бу дөньяда. Беренче намаз укып, ураза тотып, ихласлык күрсәтеп, кешеләргә яхшы мөгамәлә күрсәтеп Аллаһ ризалыгы өчен. Әгәр дә шулай эшләмәсәк, Аллаһ Тәгалә әйтә, сез хәсрәттә булачаксыз ди. Субханaka ва бихамдик, әшһәдү ә ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк, вассамигу дуа. Инна Аллаһа ва малаикатуху юсаллуна аля набийи. Я әйюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقم وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات منزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.